Бәлеш пиш ауызға түш дейігіне жеңіл, оның қомырығына да 10 килограмм ауырлықтан. Оны жаяр үшін 3 кіші тұрышлығы керек бола. Россияда ең зор бәлішні пішіру фикірі Альбина Фәсхиеваныкі, оланың енді көптенгі қиялы бола. Мен бұл бәлішні үйрендім менің оқытышым Нұржихан апайымнан. Пандемия уақытында ол меңа көрсетті нешеганы пішіруге. Һәм енді 2000 жылдан мен аны неше 2 ел пішірем. Күн сайын біздің ол заказдар келе бәлішке. Һәм мен өзімнің рецептімді шығардым қомырға. Қомырның рецепті сыр етіп сақлана, әйшілігіне 15 кило бұра ярмасы, 20 кило сыйыр еті, 5 килограмм суған, һәм тәмнәткішлер салалар. Бәліш ул татар халқының яратқан милли ризығы. Ул һәммәсен табын янына жия бірләштірә. Элек аны қадірлі қонақларға гына әзерләсәләр, хәзер аны хуҗабикәләр гадәти көннәрдә дә пешереп гаиләсен сыйлый. Бу инде безнең элеккедән килгән, әби бабайлардан килгән ашсуларда кадерле кунакларга пешергән. Бик тәмле дә, полезно да инде. Кызлар, Алла куәт берсен. Авылдашларда кызыгып күзәтә, ничек пешереп бетерерләр икән. Бәлештән һәр кемгә өлеш чыгарга тиеш. Без инде аптырап биттек, шуңа үзебез дә утырдык та шушы галәмәтне карыйга дип килдек инде монда кызыксынып. Кызыксыну уятты. 50 килограммлы бәлешне шушында пешереп буламы икән дибез. Бәлеш белән бөтен халыкны каршы алалар, бәлеш белән сатып калалар. Татар халкында шул ишендә кунак килә башласа, ит бәлеше, җимеш бәлеше пешерәбез инде. Шуның белән сыйлыйбыз. Мондай үлчәмдәге бәлешне Балтачта әле беренче пешерүләре махсус зур табак куйганнар. Аның авырлыгы 65 килограмм. Әлеге табаны сидырырлык мич салдырга 3 көн вакыт киткән. Дөрестер, бәлешнең ите булмаса, бәлеш булмый. Бәлеш уйлаганнан да зорра килеп чыга. 50 килограмм урынына 72. Тәмле дә, туклыклы да ризык әзерләүне яшьләр көненә багышладылар. Дөрес рекорд әлегә теркәлмәде, монсы репетиция генә ди оештыручылар. Ел дәвамында инде яшьләребез гомумән үзләрен спорт ягыннан да, сәнгать ягыннан да, фән ягыннан да бары тик уңай яктан гына дәлилләп киләләр. Шуңа күрә без инде елдагын ниндидер бер яңалык кертеп, җиренә җиткереп, мотор итеп үткәрергә һәм билгеләп үтәргә тырышабыз бүгенге чарабызны. Киләсе елга рекордны инде теркәргә исәп, анда 100 кило авырлыктагы бәлеш пешерергә планлаштыралар. Балтачтан Гөлназ Гыйниятова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.